Біз мына уже 3-нче поток кешеләрде укытып, акча эштерге өйрәттек. И мен шуннан шатмын, мен шуннан даже горурмын. Бүгінгі күнде 500-га мен уже көтердім. Не жалею, потому что доход бар. По команде вообще нет слов, одни эмоции, можно сказать. Арбитража келдім алтынай аша. В день, ну где-то 10 тайм плюс-минус. 10 тысяч в день? Ну да. Арбитражда алтынай аша келдім. Работать получается довольно. Хочу поблагодарить Алтынай за то, что вы довели нас до арбитража. Әле 4-нче потокка набор бара, и урындарды уже почти алып беттеләр. Һәр потокта без 120 тирәһе кеше алабыз. Безнең команда зур, укытучылар, кураторлар, экспертлар, разработчиклар. Тик шуга карамастан артык кешеләрне алмайбыз. Хәлебездән килгәнчә, өйрәтә алганча количество кешеләр алабыз. Бу потокта 10 урын калды. Кемдер укыга килә, өйрәнгәгә килә, ссылка YouTube'та астта булачак описаниела, Instagram'da шапкала өстә.